Сәлам кызлар, малалар, кәйфләрегез ничек? Сез әкият тыңларга әзерме? Әзер булсагыз, бүген мин сезгә сәяхәтче бака турында әкият сөйләячәкмен. Дуслар, сез үзегез сәяхәт итәргә яратасызмы? Кайларда булганыгыз бар? Нәрсәләр күрдегез? Әмма баканың кайларда булганын, нәрсәләр күргәнен әкиятны тыңлагач, сез үзегез белерсез. Яшәгән ди бер бака бакылдык. Ул сазлыкта шибен-ширки тоткан, үзенең дуслары белән бакылдаган. Бер вакыт шулай, кәкре агач ботагына ябышкан да, җылы яңгыр астында коена икән. Ах, бүген нинди рәхәт юеш һава. Дөньяда яшәү ничек рәхәт. Тамчылар аның тышыннан, тәпиләреннән тәгәрәп төшәләр икән. Кинәт һавада канат тавышлары ишетелгән. Бака күтәрелеп караса, күктә үрдәкләр шалар икән. Ул арада үрдәкләр бака яши торган сазлыкка килеп төшәләр. Бак, әле ошасы бик ерак, тамак ялгап алырга кирәк, дигән үрдәкләрнең берсе. Моны ишеткәч, бака куркып кача, ләкин бераз торгач, үзенең шардай күзен судан чыгара. Үрдәкләрнең кая очканнарын бик тә беләсе килә аның. Бак, инде салкыная башлады. Тизрәк көньякка очарга кирәк, дигән икенче үрдәк. Башкалар аның сүзләренә кушылалар. Бак, көньяк диләр. Карагыз әле, сез бара торган көньяк нәрсә соң ул? Дип сорый бака. Анда зур сазлыклар. Сазлыкларда тәмле кортлар күп диләр. Анда шибен-ширкиләр, озын борыннар күпме соң? Дип сорый бака. Хей, күп булмыймы соң? Болытта ябырылып йөриләр. Бака, ди бака. Һәм шул вакытта башка бакалар ишетмәгәннәр микән дип, як-ягына каранып куя. Әгәр ишетеп калсалар, көз көне бакылдаган өчен аның кирәген бирәчәкләр. Чөнки бакалар яз көне генә бакылдарга тиеш. Мине дә үзегез белән алыгыз инде, дип ялвара ул үрдәкләргә. Без сине үзебез белән ничек алыйк? Синең канатларың юк ич, дип гаҗәпләнә беренче үрдәк. Бака аптырап кала. Сез миңа 5 кенә минут уйларга бирегез әле, ди дә бака суга сикереп төшә. Һәм башкалар комачау итмәсен өчен мук астына керә дә уйлый башлый. 5 минут үтә, үрдәкләр китәргә җыеналар. Һәм шул вакыт судан баканың зур башы чыга. Шатлыктан аның авызы йырылган була. Мин таптым, мин уйлап таптым, дип кычкыра ул. Сезнең икегез авызларына чыбык капсын. Ә мин шул чыбыкның уртасына ябышырмын. Сез очарсыз, ә мин шулай чыбыкка ябышып барырмын. Тик инде бу очракта сезнең дә, минем дә тавыш чыгармавым кирәк була. Баканың акыллы фикере үрдәкләрне куандыра. Һәм алар аны күтәреп барырга риза булалар. Яхшы гына бер чыбык табалар, ике үрдәк аны тымшыклары белән эләктереп алалар. Бака чыбыкның уртасыннан каба, һәм үрдәкләр һавага күтәреләләр. Баканы бик югары күтәрәләр. Аның куркуыннан котыша. Ләкин бераздан ул үз хәленә күнегеп китә һәм тирә-якны күзәтә башлый. Түбәндә урманнар, таулар, елгалар, кырлар бер-бер артлы узалар икән. Алар бер авыл өстеннән узганда балалар: "Карагыз, әнә карагыз әле, менә кәмә!" дип кычкыралар. Моны ишеткәч, баканың йөрәге тиз-тиз тибә башлый. Икенче зуррак авыл өстеннән узганда инде зурлар гаҗәпләнәләр икән. Менә, карагыз әле, менә кәмә! Дип кычкырышалар икән. Моны уйлап табучы үрдәкләр түгел, ә мин икәнен беләләр микән булар? Дип уйлый икән бака. Өченче авыл өстеннән үткәндә, менә, карагыз әле, бу хикмәтне кем уйлап чыгарган икән? Дип кычкыралар икән. Шушында инде бака түзеп тора алмый. Бүтән дөньясын онытып, кычкырып җибәрә ул.
Мин уйлап таптым, дип кычкыра икән ул барлык кешенә. Һәм шулай кычкыра, мәтәлә кадала, җиргә төшеп китә икән бу. Бәхетенә каршы ул каты юлга түгел, авыл читендәге пычрак суга чума. Ул тиз генә башын судан чыгара да, моны мин уйлап таптым дип кычкыра. Ләкин инде баканы беркем дә ишетми. Менә шулай, дусларым, мактанчык бака хәленә кала. Күрмәгез дип, бүгенгә мин сезнең белән саубуллашам. Сау булыгыз.